Нәбирә Гыймәтдинова. Ак турна каргышы. Давыл төн уртасында башланды. Өй кыйыкларында сызгырып, сәлам генә биреп үтәрдәй туелган җил утыры көчәя. Кул бармаклар үстергән дәҗҗал кебек ишек капкаларына, тәрәзә яңакларын йолкый тарта иде. Турна хәбәреннән җан тынычлыгын җуйган Арыслан уяу иде. Турып әнисен, хатыны белән балаларын уятты. Нәрсәгәдер шомлана мәнкәй. Нидер булыр төсле. Сез тиз генә мендәр ястык алып базга төшегез әле. Баз идәне чиста, салам җәйгән. Анда ышыкта куркынычсызракта. Хәерлегә генә булсын инде улым. Җил бигрәк кытыра. Әйдәгез балалар. Әйдә килен. Сакланып атла. Корсагыңда бигрәк дәү. Өйдәгеләрне урнаштыргач кылт итеп сара искә төште. Хәер, ул хәтердән бер дә чыкмый иде. Хатын йыгылып моңаен тиште. Исенә килгәч тә әрнеп такмаклап елады. Минем аркада бу Арыслан. Китәргә кирәк миңа. Китмәсәм тагын әллә нинди бәла казаларга тарырбыз, диде. Әнисенең айваена карамыйча сәрияләргә йөгерде. Ишеп төтен булган карт кыз күзен дә ача алмый. Арыслан аны күреп сараларга ашыкты. Сара үтелгән, йокламый иде. Фәрдәнәне уятта, ишәүләшеп аның базына яшеренегез, диде ир кыска-кыска әмерләр биреп. Зилзилә тынмыйча кымшанмагыз. Капка төбенә җиткәндә җил давыл аяктан егырга маташа. Җирдән тузан туфрак күтәрелеп күзне каплый, авызга тула иде. Теш арасында шыгырдаган балчыкны төкреп, Арыслан баганага ябышты. Авылны уятырга иде бит, дип үрсәләнде ул. Йөрмә ташкыны ут шешрәтеп электр чыбыкларын үзде. Бәйләме белән аның өстенә ыргытты. Ярый да ул башын читкә борып өлгерде. Югыйсә дөрләп янашак иде. Утлар сүнгәч, авылны караңгылык йотты. Кинәт күрше йортның шатыр-шатыр кайрылган калай түбәсе ышып барып юлга капланды. Шиферлар меңгә теткәләнеп ярылды. Тәрәзә пыялалары шилтерәп куелды. Әйтерсең, дөньяны кемдер зур кәйлә белән бәрәкыйный, изә вата иде. Халык уянды бугай. Җиһанның астын өскә китергән давыл ишеннән үзек-төтек тавышлар ишетелде. Кемдер шыйнады, кемдер үзәк үзгеч итеп акырды. Арыслан шуыша үрмәли ишек алдына керде. Артыннан гөрс итеп багана авып калды. Кармалана капшана гына бас капкачын тапты ул. Үзенең көчсезлегеннән, мискинлегеннән гәрләнде. Нишләтәсең? Әлеге дәхшәт белән көрәшерлек әмәли юк иде. Хәлләр начар әнкәй, диде ир, тузанны битен сыпырып. Ана карчык шәм кабызып куйган иде. Тынык ут яктысында улының газаптан җыерылган йөзен күрде. Һәм куркынып, "Ахыр заман мәллә балам?" диде. Шуңа охшаган әнкәй. Каратай аша зәһәр давыл уза. И Ходаем, нинди гөнаһлары өчен җәзалыйсың бәндәңне? Ни гомер яшәп булган хәл түгел. Сәгать телләре санап атты таң. Өстә кытырды, дулады, бәрде, сындырды аждаһа. Һәм кирфек селкетерлек тә җил әсәре калдырмыйча югалды. Арыслан башын бер калкытты баздан, бер шумды. Авыл юк иде. Юк иде авыл. Тирә-юньдә бүрәнә, такта, калай өемнәре генә иде. Төбе тамыры белән йолкынган агач куаклар бәгырне шәнеште. Күзләр яшьләнде. Ир бугазына төялгән төерне йота алмыйча торды. Аңа еларга ярамый иде. Еларга да ярамый. Хәл бетеп, аварга да ярамый. Алда эш күп булачак. Бүген исән имин ир заты кулы кабарганчы кабер генә казыячак иде. Берәм-берәм кешеләр күренде. Елау сыкрау авазы хәрабәләр өстенә таралды. "Күршеләреңне барла!" дип кычкыра-кычкыра Арыслан абына сөртенә урамсыз авыл буйлап атлады. "Ишетәсеңме, халык? Күршеләреңне барла!" Кинәт күк җирне сискәндереп бер хатын акырды. Аның тавышы җансыз авылны урталай телде. "Ак турна каргышы бу!" Ир артына борылды. Иң зур такта агач өеменә менеп басканда, талпына кагына сәрия акыра иде. Кызның чәче башы тузган, күлмәге кадакка иленеп йыртылган. Күзендә шашкын халәт иде.
Арыслан йөгереп килеп, аны аска тартып төшерде. Сара кайда? Сиңа әйтәләр, Сара кайда? Китте. Син дә кит. Тырнак аны бу авылда. Кит, каш. Кая китте? Сәрия аны ишетмәде. Тиле сыман һаман бер сүзләрне кабатлады. Тырнак каргышы! Тырнак каргышы! Эй кешеләр! Эй кансызлар! Эй!